әйдә, шитте басып тұрма, үләгіңні кидер тизрәк. Үләкләрігіз әзірме? Узған елғы Сабантуй білән, бұйылғы Сабантуй арасында Камышлыда 35 қызыл туй болған. Шулай булгач, килен төшкән йорттан бүләк, Сабантуйга чиккән сөлге, Яшь кияүдән үлемек. Рәхмәт! Төшкән нигезегездә таш булып урнашыгыз, кызлар. Мәхәббәтегез гомерлек булсын. Бар күгәрченнәрдәй гөрләшеп яшәгез. Чиккән кулъяулыкларыгыз егетләрнең асылларына туры килсен. Егетләр, бу тәкә миннән Сабантуй батырына ял буе ашаттым. Рәхмәт, агай, рәхмәт! Карагыз әле нинди симез! Алмас карәле, түбән очтан Мәликә әби килгән ди. Әби, мин монда кызлар күзә бирмәсен, әби. Сабантуйга дип җыйган идем күкәйләрне, алыгыз әле. Эй, әбекәй, килеп тә җиттеңмени? Biz Kurgan'dan geldik 1200 kilometr. Өзіміздің машинамызда Әлмен районынан, Шадринский районынан, и Kurgan'dan. Нинди кайфлар белән килдегез? Кайфлар бик әйбәт. Бик әйбәт, безгә бик охшады. Без килдек Волгоградский областьтан, Светлоярский район. Бездә шундый бер матур авылыбыз бар, кечерәк Чепурники. Мәчетебез бар. Дмитрий Игоревич Азаров. Бергә булга сезне белән матур гына үткәнегә бик инәнешеп, бик яхшы булып. Бәйрәм белән сезне. Саулык сезгә күп кенә. Бергә булыйк.
приветствует участников 10-го Всероссийского сельского сабантуя. Примите душевные дары творческих коллективов Самарской области. Риза булып китәбез шундай оештырганнарына. Үзегездә сабантуйлар ничек уза? Бездә бик әйбәт уза. Бездә быел Можга шәһәрендә 15 июньдә узды республика сабантуе. Тоже бик күңелле. Менә безгә бик погода да шулай Аллаһ Тәгалә безгә бирә менә күңелле. Табигать кушагында шундый бәйрәм әйбәт оештырылган. Biz Башкортстаннан 45 kişi kildi, Brigad sastafında şuşu yılda yo'qotishadi savullar sabantuyida. Bu Irakda o'zining tubanligi bilan, ko'rkamligi bilan boshqa jihatdan ayrilib turadi. O'rnida olishgan madrasalardan Alloh taolo bilan shu sabantu o'tkazishni tudirgan gibi bu maydonda. Kayflar aybat, xalq shod, Samandar xalqina iminlik bo'lsin, izgilik bo'lsin, jirda tinchlik bo'lsin, birga birdan butun xalqlar do'st bo'lib yashashga nasib bo'lsin Alloh kunlarda. Собраны как будто здесь. И упавшая комета, и древнейший в мире лес. Здесь привольные долины, Умартау, гора, гигант. Ветрами, там, где древняя тайга, 3 столетия здесь сосны поднимают рукава. Из реки, что Камышовой называют старики, здесь объятия заключили 2 реки, как 2 руки. Мой народ. Исен-Месес, Хайрликин, Кадерле Дуслар. Я рад вас приветствовать на Самарской земле. Для нас большая честь принимать сегодня 10-й Всероссийский сельский Сабантуй. И то, что праздник покатился весело, конечно, это во многом благодаря вам, вашему настроению и желанию вместе отпраздновать этот день. Праздник, уходящий своими корнями глубоко в историю нашей страны, наших народов. И, конечно же, праздник, который так молод. Молод, весел и задорен. Мы готовились артисты, готовились жители Камышлы. И я надеюсь, вам понравится у нас. На Самарской земле умеют принимать гостей весело, добродушно, гостеприимно. Мы рады всем, кто собрался сегодня здесь, на главной поляне Сабантуя. Я очень рад, что этот праздник мы отмечаем все вместе. Самара 25 лет отмечает Сабантуй как общегородской праздник. И я рад тому, что когда-то первый Всероссийский сельский фестиваль прошел также на Самарской земле Валькино. И для нас большая честь принимать юбилейный 10-й фестиваль. Сегодня мы объединены одной мечтой. Развитием, благополучием нашей страны, людей, которые живут в России. И вместе, сообща, я уверен, мы справимся с любой задачей. Сегодня праздник, который отмечают все жители Самарской области и еще 24 регионов. Этот праздник действительно всенародный и многонациональный. Мы помним и чтим традиции наших отцов и дедов, которые вместе осваивали эту благодатную землю,
которые вместе рожали детей, воспитывали их и строили будущее нашей земли, наших городов и сел. Вместе, если это было нужно, отстаивали независимость нашей великой Родины. Мы чтим эти традиции, и эти традиции живут и сегодня на нашей земле, и мы передаем их все новым и новым поколениям. И праздник Сабантуй, культурные события всероссийского масштаба, прекрасный повод для того, чтобы больше узнать о великой многонациональной культуре России и передать эти знания новым поколениям. Вместе отпраздновать очень созидательный и всенародный праздник. Алга Сабантуй! Hürmetli milletdaşlar, Sabantoy qonaqlari, hürmetli Dmitriy Igoryoğlu. Sizni chin ko'ngildan bizning eng yaratgan bayramimiz Sabantoy bayrami bilan chin ko'ngildan qutlayman. Hammangizga da esenlik, sog'lik, kelajakda da shulay ko'rishirga nasib bo'lsin barimizga da. Rahmat Sabantoyga kelgansizlar. Уважаемый Дмитрий Игоревич, я на татарском языке уже сказал. Сегодня вы организовали прекрасный праздник. Мы много ездим, у нас и федеральные, и сельские сабантуи. Но уровень организации, подготовка здесь на самом высоком уровне. Это слова благодарности вам, вашей команде и ваш местный глава Рафаэль Камильевич, он тоже молодец. И все, кто сюда приехал, и Кукмарский район, и наш Минкульт, все ваши службы, большое спасибо, что 24 региона здесь приехали, увидели. Это на самом деле праздник не только для татар, башкир, это праздник нашей страны. Мы можем показать свою самобытность. Это очень важно в нашей стране. И еще раз с праздником Умушлар Варазгада Рахмат. Награждаются Галяутдинов Идеал Мусинович, советник президента Самарской региональной творческой общественной организации «Дуслат. Дружба». Награждается Муллабаев Идрис Хамидович, глава сельского поселения Алькино муниципального района Пухписмиский. Награждается Газизова Бибинур Закиевна, член Самарской региональной общественной организации татарских женщин ОКОЛФА. Благодарностью губернатора Самарской области поощряется Багаутдинова Альфия Рифкатовна, активист общественной организации Самарского областного татарского общества «Туган-Тель». Галиев Равиль Гусманович, механизатор индивидуального предпринимателя, главы крестьянского фермерского хозяйства Галиева, муниципальный район Камышлинский Самарской области. Закиров Рамиль Ахатович, тракторист-машинист сельскохозяйственного производства Общества с ограниченной ответственностью сельскохозяйственного предприятия «Раздольное». От имени губернатора Самарской области Дмитрия Игоревича Азарова подарок муниципальному району Камышлинский автомобиль «Лада Нива». Татарстан Республикасы алдындагы казанышлар өчен ордена медали белән Самара өлкәсенең Дуслык төбәк иҗади иҗтимагый оешмасы президенты Канюкаев Фәхретдин Бәдретдин улы бүләкләнә. Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медале белән Самара өлкәсе Камышлы муниципаль районы башлыгы Рафаэль Камиль улы Баһаутдинов бүләкләнә. Татарстан Республикасының ат казанган артисты дигән мактаулы исем Акбарс Арт автоном коммерцияле булмаган иҗади берләшмәсенең артист-вокалисты Мингулова Лилия Габделхай кызына бирелә. Татарстан Республикасының ат казанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем Самара өлкәсенең Камышлы муниципаль районы администрациясе, мәдәният, спорт, туристлык һәм яшьләр сәясәте комитеты җитәкчесе Төхбәтшина Резидә Мөхтәбәр кызына бирелә.
Татарстан Республикасының атказанган укытучысы деген мактаулы исем Яктылык гомуми урта белем бирү мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Гыйләҗева Фәния Нурсахи кызына бирелә. Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелә. Самараның Дуслык төбәк иҗади иҗтимагый оешмасы Нур Мөхәммидов Винер Тәбриз улына Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының рәхмәте Самара өлкәсе Татар милли мөхтәрияте әгъзасы Каюмова София Ильиничнаға белдерелә. Самара өлкәсенең Дуслык төбәк иҗади иҗтимагый оешмасына Ford Transit микроавтобусы тапшырыла. Рустам Нургалевич, ну сейчас пришло время нам дать команду вместе. 10-й Всероссийский сельский Сабантуй объявляется открытым. Сабантуй ачык дип белдерелә. Антик шырдан кірген хикмет, Татарымның сабан туя, Мең еллыклар буе барган ашкынуа, Татлы уя, Канат кагып гасырларны, милләтләрне уятуа, Аның мәңге үлмәслеге, Олуг уя, Сабан туя. Нас окрыляет будущего зов. Мы все, что нужно для любви, посеем. Как песенная дивная строка, соединен наш путь с тобой, Россия. И всех, кто трудился, сегодня на праздник зовем. И всех, кто живет на земле, своим честным и крепким трудом построят на этих просторах великий, народный, высокий и радостный дом. Алдары безнең яулар үрләр, җирләр, күкләр, дәрья узасы, саклагачак буыннардан күчеп, майдан тоткан гыйлем җыйган батыр, Татарымның бөек мирасы. Сабан туям минем, хуш киләсең, батырларым, өз бул, бөгелмә. Мәңге чәчәк атсын бу мөгъҗиза, ташып бәйрәм итү ил белән. Сабан туе бүген, Камышлыда! Татарстаннан, Кукмара районынан килдек. Бу шигирешләрнең барысындагы мәдәният хезмәткәрләре үзебез шигәбез, берләшмәгә йөрүче балаларыбызга шигәргә өйрәтәбез. Барлык мәдәният хезмәткәрләре, төрле авылларда эшләүчеләребез, менә бу эшләре белән шөгыльләнеп, шушы шигүләрне барыбыз да үзебез шиктек һәм менә бүгенге Сабантуйда күргәзмә итеп оештырдык.
Biz Samarskiy ülkesinden Klemlitskiy rayon ağlımız Nazarovka поселениебыз. Biz народный фольклорный ансамбль, Кряшинский ансамбль Натукай. Biz şu Samara ülkesinde yaşayıp şuşlay sabantuylarga жүребез, областной фестивальларга, анар обрядовый фестивальларыбыз көп. Жырлап, бейіп, көңіллейтіп, бүтін жерде выступать етіп, көңіл ашып жүребіз біз шылай. Тату yaşaysınız indi. Тату yaşayбыз. Мукшыларда, чувашыларда biz Кряшинне bir единственный ауыл біздің Назаровка, Самара ülkesinde Кряшиннер где проживает. Больше Самарской области biz только единственное вот село. Başkırsandan keldik, Nuriman rayonundan qatıqdan işlengen ayran isi günlerde sosunu kandıra. Ondan işik işlerge? Öyle sütünü ayırtasın, separatordan ötkerip, kaymağını ayırtıp alasın, şunu kaynatasın. Kaynatkandan soň soğutup, şunun üstüne qatık salıp oyutasın indi. Şu oyutkandan soň bir 5-6 gün asırga teyiş koyaşta olup, bu qatık durasın indi. Şu butoğutuğun ayranға su salıp, toz salıp, esesin indi. Sabantuya Saman turgaylar jır yangırağın çaplarda Ilni inglep beyrem kile bizning tuğan yaklarga Sabantuyu izgi beyrem ilimde Aksılgılar oynap dıra küreşçiler bilinde İlyas abi, nişik bugün küreş uşuyma? Küreş uşamaydık. Biz bulay küreşmeydirik. Nişik küreşeydik? Nişik küreşeydik. Nıgıtıp münaibetlep küreşeydik. Küreştim min küp. Жеңуші болғаныңыз бар еді ме? Как же? Нешік бүгін күреш? Күреш бик мотор бар, бүтін Россиядан күрешчілер келген бик мотор бик дұрыс күрешелер. Рахмет барсын Алла. Әлі Ильяс абай ғұмыры бойы күрешкен бір батыр абай білән сөйлешкен едік. Шық бітмеді, сізге нешік? Ильяс абай өзі бик ғұмыр бойы күрешті, аны білеміз. Но бізге шей. Нешік болса да рахмет барсын Алла. Ештірушілерге да. Сабантуй нешік? Сабантуй бик шап бара, погодада бик шап. Зарда тегел, яңгырға яумай. Бик мотор рахмет барсын Алла. Sabantuyu izgi beyrem ilimde Aksılgılar oynap dıra küreşçiler bilinde Sabantuyu izgi beyrem ilimde Aksılgılar oynap dıra küreşçiler bilinde Aksılgılar oynap dıra küreşçiler bilinde Батырлар бітмәс татар жерінде, шыннан да дұрыс бейт. Міне, менің янда басып тұрған Пәхливан батыр, ол біздің милләтіміздің езік қошы, көп еллар бойына дан тұтқан күрәшші Қабил Бикташев. Ол шушы жерінің баласы, ол бүгін баш хükімдар болды. Халқыбыз міне шушы жерге рәхмәтлі болып, шушындай жегітлеріні өстірген халқыбызға бүгін рахметін білдірі. Біз шулай өк бүтін Татар Конгресс есімінен міне шушындай ис кеткеш көркем Сабантуйны ұйыштырушыларға рахмәтлерімізді жеткіребіз. Табиғатның шундай матур көркем жерінде Татар халқының рухын мендер яңғырғына басарлық түгел көріп тұрасыз. Яңғыр құйып яуған болса да бары басып тұрашақ едік. Шуңа көре де мен bu бәйрәм біздің әлігі хатты өткен бәйрәмлерінің ең-еңі деп айтыр едім. Ол шыннан да ауыл Сабантуйын шушындай биіктікке көтерді. Келешекте ұйыштырушыларға әлі жеңіл болмайашақ.
Ләкин менә бүгенгесенә без йомгак ясап, бераз менә Сабантуйның батырын билгеләү ул һәр Сабантуйның иң биек ноктасы. Шушы ноктаны билгеләгәндә, әлбәттә, без бөтен дөнья татар конгрессының һәр вакыт шушы Хабил кебек җегетләргә таянабыз. Алар инде безнең тарихыбыздагы көрәшчеләрнең рухын бүгенге көнгә яшьләргә алып килүче, яшьләргә җиткерүче булып торалар. Хабил, менә сиңа сүзне бирәм, рәхмәт. Рәхмәт инде Ренат Зиннурович. İpteşler, buna bu Tatar Kongres'in açıp ciberi kişisi de bit, Renat Zinnuroviç yola bit. Davay kul çavı bana hürmet edip adı geri karşı bit. Bizden Samara halkı diyecek kul çava. Matur ittirip kul çava gel. Renat Zinnuroviç Tatar Kongres'in anıt programına verildi. Bütün dünyadaki koya Tatarlar var, bütün cirde Sabantuyları bulavit. Navaş Şımurunuyum. Buna bugünkü günü üzügüz gördük evet. Üzümüzden Tatar prezidenti, üzümüzden gubernatörümüz evet. Mındakilde evet. Bizden eli Tatar halkı ölmeyecek. Yaşı gömürge, yaşasın Tatar bengilikka. Kocaman hurra! Şulay dep muhterem cemaat. 10-нчы Бүтін Россия авыл Сабантуйының баш батыры, абсолют батыры игълан ителә. Быел әлеге лайыклы дәрәҗәгә лайык дип табылган кеше Марий Эл Республикасыннан чемпион Муса Галләмов булды. Тәбриклибез Муса Галләмов, Марий Эл Республикасы. Татарстан Республикасы президентының бүләге Lada Grant автомобиле ачкычын Бүтін дөнья Татар Конгрессы башкарма комитеты рәисе Ренат Зиннурулы Закиров тапшыра. Шулай дип Lada Grant автомобиле Марий Эл Республикасына китә. Муса Галләмов. Котлыйбыз. 10-нчы Бүтін Россия авыл Сабантуйының баш батыры Муса Галләмов. Әлеге алкышлар сезгә Муса. Котлыйбыз сезне. Musa nastoящий Tatar güreşi күрсәтеп, чиста күтәреп алып, бөтенесен салды бөгөн. Бик зур рәхмәт сезгә. Сабантуйның эстафетасын тапшырыр вакыт җитте. Камышлы Сабантуйы ябыла, ләкин Камышлыдан Сабантуй бер кайда китмей. Нинди мәйдан кала, нинди халкыбыз кала. Киләчәк бәйрәм безнең Татарстанның 100 еллыгы уңайыннан Татарстаныбызга күчә. Шушы киләчәк 20-нчы елдагы бәйрәмне уздыручы безнең Мөслим районы шушының башлыгы Рамил Хамзеевичне сәхнәгә чакырырга әйтегез. Татарстанның Мөслим районы башлыгы Рамил Хамзеевич Муллин. Кадерле дуслар, бәйрәмебезнең дулкынландыргыч мизгеле, алкышлар тынмый. Демәк, Бүтін Россия авыл Сабантуй эстафетасы Татарстан Республикасы Мөслим районына күчә. Киләсе ел Сабантуена да исән-сау чыгышырга насыйп булсын.